Яхшылык эшләргә ашыгыгыз, дип өнди безне Коръән хәдисе. Һәр кеше белән гүзәл тереклек итергә, һәркемгә мәрхәмәтле булырга, һәр нәрсәнең гүзәл тарафын алга алырга, дип язып калдырган Риза Фәхретдин. Республикабыз Диния нәзарәтенең Зәкят хәйрия фондының һәр эше, һәр гамәленнән игелек агыла. Меңләгән кешеләргә ярдәм кулы сузган фондның эшчәнлеге, яңа проектлар, шулай ук тиздән узасы Корбан бәйрәме турында без студиябезнең кунагы, Зәкят хәйрия фонды белгече Динар Зиятдинов белән әңгәмә корырбыз. Динар әфәнде, хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн. Күптән түгел генә Татнефть оешмасы уздырган хәйрия бәйгесендә Зәкят фондының проекты, аның исеме Уңган куллар игелекле йөрәк, җиңүче дип табылган. Менә сез ничек уйлыйсыз, ни өчен жюри әгъзалары нәкъ сезнең проектка өстенлек биргәннәр икән? Э, бу сорауга җавап бирер өчен ул проект турында бераз гына сөйләп китәсе булыр инде. Чөнки бераз ачыклык кертсәң, ул шундук аңлашыла. Бездә, э, безнең фондта инде дәресләр уза. Ул дәрескә төрле авыру балалар килә инде, име авыру да, сәламәт балалар да, мохтаҗ гаиләләрдән киләләр. Ләкин э, менә без беләбез, әгәр дә гаиләдә авыру бала бар икән, инде бер гаилә әгъзасы әтисе мәсәлән эшләсә, әнисе беркая да чыгып китә алмый һәм инде бала белән дә төрле җирләргә бару ул җиңел түгел. Чөнки мәсәлән ДЦП диагнозымы, башка диагнозлармы, ул бит четрекле. Менә безнең дәрескә килеп инде алар инде әнисе үз шөгыле белән, мәсәлән, тегү остасын э, үзәкләштерсә, үзләштерсә, ә инде баласы инде шул дәресләрдә безнең инде, мәсәлән, берәр һөнәргә өйрәнә, мәсәлән, пешекче һөнәренә өйрәнә. Һәм инде шушы әле шуның белән тәмамланмый, ул шуңа өйрәнгәч, шушы алар пешергән әйберләрне без инде э, сукбайларга, менә паркка алып чыгып, инде сукбайларга аннан соң ашатабыз э, шушы әйберләрне. Менә шулай иттереп инде бу берсенә берсе бәйле һәм инде ничек әйтик, шундый проект инде үзенчәлекле. Шуңа күрә бәлки биргәннәрдер. Э, чыннан да проектларыгыз бик күп. Менә бу азык-төлек җыелмалары тарату дисеңме инде кайнар, менә бу э, бушлай ашату кайнар ризыклар белән дисезме, э, мөмкинлекләре чикләнгәннәргә ярдәм итү. Ә менә шулай да үз максатына менә кайсы проект ирешеп, башка мохтаҗлык булмасын иде дигән дисәгез, менә кайсы проектны әйтеп китер идегез? Тормышка ашып, менә тулысынча шатлык белән аны явып куер идегез. Кайсы проектны атап китер идегез? Әлбәттә, э, ничек әйтик, һәр проект инде ул кешенең ихтыяҗыннан чыгып э, уйланылган, име? Э, алай да инде теге, ничек әйтик, сәламәтлек мөһимрәк дип алыйбыз, алсак яхшырак инде, чөнки фәкыйрьлек фәкыйрьлек булырга мөмкин ул, ә менә сәламәтлек тә булмаса, ул тагын да начаррак, тагын да кешегә авыррак. Шуңа күрә без инде, әгәр дә шундый мәсәлән э, чыкса, әгәр дә авыру кешеләр булмасын иде дип теләр идек. Авыру балалар булмасын иде дип теләр идек. Аларга башка сбор ачма, ачылмаса, без бик шат булыр идек. Әйе. Синер әфәнде, э, шуны да әйтергә кирәк, э, хәйрия фондына ярдәмгә мохтаҗлар гына түгел, шулай ук ярдәм күрсәтергә теләүчеләр дә э, мөрәҗәгать итә алалар. Әйе, әлбәттә, безнең инде Зәкят хәйрия фондына төрле ысуллар белән ярдәм итәргә мөмкин. Мәсәлән, беренче иң гади ысул ул безнең сайтыбыз аша www.zakatrt.com сайты. Шушы сайтка керәбез дә, анда бөтен нәрсә дә язылган, барысы да аңлашылган, анда ничек ярдәм итәргә, барысы да гади аңлашылган, аңлатыла инде. Әгәр дә кеше инде алай авырсынса, кайбер бөтен кешедә дә бит инде интернет булмаска мөмкин, олы кешеләр дә булырга мөмкин. Икенче ысул ул да булса SMS белән 7715 номерына зәкят сүзен язып, бушарак калдырып һәм инде күчереләсе сумманы язып, Инде кеше шушы 77 15 кыска номерына смс юлласа, шулай ук инде безгә ул барып ирешә, шушы авыру балаларга ирешәчәк инде. Өченче иң гади ысул ул да булса безгә шалтыратып белеп була инде. 225 33 22 телефон аша шалтыратып барысын да белешеп була, без инде барысын да өйрәтәбез. Бер кешене дә кире какмыйсыз, шулай бит? Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Башка хәйрия фондлар белән элемтәдә торасызмы? Бер-берегезгә ничектер ярдәм күрсәтәсезме? Әйе, әлбәттә. Менә кайвакыт э, булырга мөмкин, мәсәлән, башка э, берәрсендә, мәсәлән, э, чират зур име, ул очракта инде ул мохтаҗ кеше безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Яисә киресенчә, бездә, мәсәлән, кеше озак, әгәр дә чират булса, башка фондка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу инде үзара, ничек әйтик, шулай ул мохтаҗ кеше бит инде кире какмыйсың. Ул ул фондта да, бу фондта да бары шул мохтаҗ кеше. Без инде ярдәм итәргә тырышабыз. Мөселман кардәшләренә мөрәҗәгать итәм сезгә, яисә инде башка дин вәкилләре дә киләләрме? Бездә, беләсезме? Аерма юк. Аерма юк, чөнки мохтаҗ кешенең бит аның, ничек әйтик, карамыйсың, син христианмы син, мөселманмы син, башка дин әһелеме, яисә гомумән дин тотасыңмы, юкмы дип сорап тормыйбыз. Ләкин, ләкин без Зәкят хәйрия фонды буларак, без инде белешергә тиеш, кайсы вакытлары, мәсәлән, без бит кешегә әгәр дә зәкят акчасына булышсак, Ул зәкят акчасы бит мөселманнарга гына бирелергә мөмкин. Динебез, шәригатебез кануннары шулай. Шуңа күрә без инде зәкят акчасын инде мөселманнарга гына, ә менә башкаларын, мәсәлән, әгәр дә садака буларак, яисә башка ярдәм булса инде, без инде аларны, әлбәттә, барлык кешеләргә дә ярдәм итәбез алар белән. Динар әфәнде, тиздән мөселманнарның зур бәйрәме, Корбан бәйрәмен билгеләп үтергә җыенабыз. Быелгы Корбанның үзенчәлеге нинди, башка еллардан аермалы буларак? Э, быелгы корбанның үзенчәлеге нинди дип әйтсәк инде Әллә ни үзгәрешләр бармы, юкмы? Әллә ни үзгәрешләр дә юк дип әйтсәк тә була инде, ләкин аңа да карамастан һәр елны ул корбан инде көтеп алына мөселманнар тарафыннан бигрәк тә һәм инде бигрәк тә дип әйтим мохтаҗлар тарафыннан. Чөнки менә бик күп мохтаҗлар Бар, кем, мәсәлән, аена, 2-3 айга, гомумән, ел, ел дәверендә дә авызына ит капмаган мохтаҗлар бар. Менә алар инде бик сөенә, менә шушы корбан айларында, чөнки барлык кешеләр дә корбан итләре чалып, аларны инде өчтән бер өлешен генә үзенә калдып, калган өлешләрен инде мохтаҗларга тарата. Безнең фонд аша да шулай ук инде кеше әгәр дә корбан чалса, шулай ук инде без аларны мохтаҗларга ирештереп алабыз. Мәчетләргә дә китереп була шулай бит. Теге э, корбан тарату үзе бер шундый матур күренеш инде ул. Туганнарга, тумачаларга илткәндә шушы мәчетләр турында да онытмаска кирәк. Әйе. Әйе, әлбәттә. Ул мәчетләр, әйе, кайбер мәчетләрдә шулай ук корбан чалына һәм инде кайбер кешеләр э, өчтән бер өлешен генә ала, калган өлешен таратыла. Э, кайбер, ну, күпчелек кеше инде менә безнең аша яисә инде үзләре шул мохтаҗ күршеләренә, башкаларга тарата инде шулай. Корбан чалырга мөмкинчелекләре булмаган кешеләр, менә алар бик тә борчылалар. Аларга нинди киңәш бирер идегез? Корбан чалырга мөмкинлеге булмаган кеше, әгәр дә, мәсәлән, корбан көннәре җитте, ә синең мөмкинлегең юк, нисаб күләмең юк, сиңа инде мөмкинлек юк икән, бер дә борчылырга кирәкми. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә синнән аның өчен сорамый ич. Чөнки чөнки ничек әйтик, бүген булмаса ул бер бераз вакыттан да була. Корбанны бит аны именно шушы корбан көннәрендә генә чалырга димәгән, аны бит башка вакытта да шулай ук чалып, шулай ук әҗер савабын алып була, шулай ук мохтаҗларга өләшеп була. Ләкин корбан көннәрендә инде кемнең мөмкинлеге бар, алар инде менә шушы мөмкинлеге булмаган кешеләргә ярдәм итә. Ә менә бу тарату өлешен, шул ук мәчеткә тапшыру, туганнарга тарату өлеше ничек билгеләнә? Менә гадәттә ничек, безнең бит инде корбан чалынгач, э, әгәр дә сарык булса, аны өч өлешкә бүләләр. Бер өлешен инде ул үзе үзләре э, авыз итә алалар, ә калган ике өлешен инде туганнары һәм мохтаҗлар араша мохтаҗларга өләшәләр инде, димме? Менә шушы ике өлешен инде, мәсәлән, безнең фондта шәхсән без э, инде менә шушы ике өлешен алып калабыз да мохтаҗларга үзебез таратабыз, бар эшен дә үзебез эшләп бирәбез. Кеше инде менә акчасын түли дә һәм инде үз өлешен генә алып китәргә теләге буенча алып китә ала инде. Калган өлешен без үзебез барысын да эшләп бирәбез. Кешегә мохтаҗ кешене дә эзләп йөрергә кирәкми хәтта. Ә бала инде э, беренче чиратта мохтаҗларны үз туганнарың арасында эзләргә кирәк. Аннан соң күршеләрең арасында, аннан соң авылдашларың, аннан соң инде шулай зурая-зурая шәһәрдәшләрең аша эзләп, эзләп инде аларны аларга ярдәм итәргә кирәк. Шулай ярдәм иткәндә инде һәрберебез бер-беребезгә ярдәм иткән булып чыга. Һәм инде бу туганлык җепләрен дә ныгыта, бердәмлекне дә арттыра, бу бик мөһим. Бер-ике сүз белән генә әйткәндә, менә мөселман кардәшләребезне котлап, шушы изге бәйрәмебез белән нинди теләкләр җиткерер идегез? Э, инде Аллаһ Тәгалә безгә һәрвакыт э, менә шушы үзебез турында гына түгел, беренче чиратта, менә мохтаҗлар турында беренче чиратта уйла, уйлаган очракта, без аларны кайгырткан очракта Аллаһ Тәгалә безне кайгырта, без үзебез дә шушы хәлгә төшмәячәкбез, Алла бирсә, һәм инде э, менә күңелдә мәрхәмәтлелек хисен югалтмаска омтылырга киңәш итәр идем, тырышыр идем һәм инде киләсе шушы Корбан бәйрәмнәр белән котла, котла, котлар идем инде. Инде тәбрик итәр идем. Бик зур рәхмәт сезгә, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Изге эшләрегездә бары тик уңыш кына юлдаш булсын үзегезгә.